40-ка якын гаилә зәйфлыклары һәм Новый газеталарын алдырып республика һәм район яңалыкларыннан хәбәрдар булып торачак. Депутатлар, җитәкчеләр быел да мохтаҗ гаиләләрне газеталарга яздырды. Хәйрия подпискасында ел сайын депутатлар, хәйричеләр актив катнаша. Без аларга бик зур рәхмәтле. Аларның ярдәме белән Зәйдә күп кенә гаиләләр район газеталарын алу бәхетенә ирешә. Авыл җирлекләре башлыклары почта аша үз җирлекләрендә яшәүче инвалидларга махсус хәрби операциядә булганнарның әти-әниләренә подписка бүләк итеп сөендерделәр. Җомга сайын килеп торган матбугат берәүнең яхшылыгын, матур гамәлен искә төшерәчәк. Изге эштә катнашучылар ярдәме белән әлеге гаиләләр зәйфлыклары һәм Новый газеталарын бушлай алачак. Алар физик мөмкинлекләре чиклеләр, ялгыз яшәүче өлкәннәр. Махсус хәрби операциядәге егетләрнең якыннары да игътибардан читтә калмады. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.